Тырпайып тұрамы? Ярай, мәзәк болсын. Әдәгі сәхне ортына. Қашын халық артисті боласың сен? Ғұмән театрыбыз қайный? Biz şunu küttük, Allah bilsem ne bugün açıldı. Alga taba motor barsın iyi. Biz de 16. sezonun açıp jiberge rıhsat ediniz. Kerim Tinçurin, Salih Saydaşev, Zengar Шәл. Нормально, булдым анда, әзерме? Ассаламу алейкум, дамы һәм господалар. Біз Галиаскар Камал театрының 116-ші сонынында біздің Татарстан Республикасының соннары бәгірек регионын айтам инде 116-ші сезонының ашылышында. Нәқ артист. Сізні барыңызны да Россиядағы ең бұрынғы милли театрларының бірісі болған Галиаскар Камал есіміндегі Татар Дәулет Академия театрының 116-ші театраль сезоны ашылу білән тәбрикләргә рөхсәт итегез. 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші ноябрьдә безнең сезонның иң беренче премьерасы ТНВ Яңа Гасыр каналында юлчы тапшыруының авторы һәм алып баручысы Альберт Шакировның Сәфәр спектакле сәхнәгә менәчәк. Шулай ук бу сезонда тагы бер премьерабыз. Ул Әмирхан Еникинең 1962 елда дөнья күреп укучылар арасында киң резонанс тудырган Рәшә әсәре. 116-ші сезонын ашып җибәргә рөхсәт итегез. Кәрим Тинчурин, Салих Сайдашев, Зәңгәр Шәл. Әлбәттә, мин яраткан театрымны чын күңелдән тәбрик итәм, котлыйм аларга, бөтенсенә труппама исәнлек саулык телим. Әлбәттә, яңа шәп уңышлы премьерлар телим, әлбәттә, һәм яңа ачышлар, яңа актерлар ачылсын, чөнки яңа йөзләр, чөнки белгәнебезчә театрда яңа актерлар бар. Шуңа күрә аларга, яшь актерларга әлбәттә уңышлар телим. Нәрсәләр көтәс әлеге сезоннан? Көтәм яңа артистлар. Шулык менә Ришат Ахмадуллин, Артур Шайдуллиннар. Алар инде хәзер урта нигә карап бара. Яңаракларны әле без белеп бетермибез. Һәм менә алар белән танышасы килә. Яңа сезонда яңа артистлар белән танышасы килә. Безнең тиздән ноябрь башында Алла бирсә премьераларыбыз була. Обязательно килегез. Менә бүген дә тамашачыларыбыз бик күп килде. Безне яраталар. Һәр даим тамашачыларыбыз гел килеп тора, тулы залларыбыз әле теге шикләнгән инде урыннар билгеле. Без бик шатбыз. Камал театрын яратасың? Камал театрын әлбәттә яратам. Менә бу минем остазым Наил Дунаев Николай Иванович. Менә бу әдәмнәр белән менә хәзер алар Татарстанның атказанган артистлары. Алар белән бергә укыдык без. Молодцы. Элек менә бу фонтаннарда акча ятадыр. Без аны студент чакта шулай җыеп йөридек инде. Хәзер кешенең акчасы юктыр инде. Нишәтәсең инде. Ыргытмыйлар. Шаяртам җыймыйдыр. Или җыядырыкмы? 20 ел үтте бит инде. Күргәнегезчә, монда менә студентлар утыра. Театр факультетының, театр институтының студентлары утыра. Шулай. Без дә шулай вакытында утырадырык. Нинди спектакльләрне яратып карыйсыз бармы? Менә яраткан спектакльләрегез? Әлбәттә. Беренче урында Мәхәббәт ФМ, Зәңгәр Шәлне үлеп яратам сезон сайын. Һәм тормышмы бу? Менә бүгенге Зәңгәр Шәлне бик яратам. Сагындырсызмы, безнең премьерасы бар. Рәхим итегез, бик уйланырга шундый мөмкинчелек бар анда. Обязательно килеп карагыз менә. Без бик яратабыз артистларыбызны, спектакльләребезне, театрга рәхим итегез. Яраткан спектаклем әлбәттә Зәңгәр Шәл, чөнки мин бу спектакльдә үзем Мәйсәрәнең ролен уйнадым. Шуңа күрә әлбәттә инде Зәңгәр Шәл минем өчен иң якын спектакль. Мәхәббәт ФМ һәм Зәңгәр Шәл бүгенген. Как вам вообще вот именно голубая шаль? Ну, прекрасно. Я много раз видел. Я в 2008 году первый раз приехал сюда. У меня Шамиль Зинурич Закиров, в то время директор театра. Я сюда приезжал с Чувашским театром на Навруз. Там, в феврале 2008 года Шамиль Зинурич меня там в Чебоксарах узнал. И говорит, давай приезжай к нам. И он мне где-то раз в месяц я сюда приезжал, и он мне каждый раз давал приглашение. И приглашение не одного, а на двоих. Ну, я волей-неволей мне приходилось в кассовый зал подходить и приглашать сюда на спектакль татарских женщин. Тырпайып тұрамы? Ярай, мәзәк болсын. Әдәгі сәхне ортына. Онда біріз оралашып алайық. Нешексің сен спектакль? Әйбәт. Қашын халық артисті боласың сен? Рускаш. Бик сагындырган. Теге прям менә бөтен фибрами души сагындырган, менә шуны кыллары белән. Бөтен үзем уйнаган образлар, персонажлар бары сагындырган. От души менә бөтен тир түгеп уйнадык.
бу сезонга өметләр бик зур ала бирсә, гадәттәгечә яңа премьералар көтелә, яңа Рольләрең бармы? Рольләрең бармы? яңа режиссерлар килергә мөмкин, куерга безгә теге чакырылган режиссерлар инде. Алар да киләчәк. Гомумән театрыбыз кайный. Казан кайнаган кебек театрыбыз да кайный. Аллага шөкер, минем рольләрем була ала бирсә. Бу яңгырса ритма бул, син моны кыскартмыймы? Әйт. Кыскартмыйм. 4, 5, 6, 7 ноябрь сәфәр спектакле. Альберт Барон Шакировның Барон Татның үзенең беренче пьесасы буенча куелган спектакль премьерасы 4, 5, 6, 7 ноябрьдә. Килегез. Беләсезме, без зак булдык инде, жол иттек, зак иттек. Менә хәзер ачылды. Халык жүрсен дибез инде без. Без артисткаларга эш кирәк. Эш булса, артист ул менә шәшәк Канатлана. Шәшәк кебек ачылып китә, канатлана. Шуңа күрә без шуны көттек. Алла берсә менә бүген ачылды. Алга таба матур барсын ие. Ну, бүтән җирдән ишетелә менә тагы коронавирус белән кысарлар, нитәрләр дип. Аны теләмибез инде. Ул бит әле безгә генә түгел, халыктан соң курка башлый килмәскә мөмкин. Безгә инде халык тулы булгач, менә бүген зал тулы бит. Без рәхәтләнеп менә Аллага шөкер килделәр. Аллага Без дә рәхәтләнеп карап торабыз. Аллага шөкер башладылар дибез. Уңышлы булсын ие. Исән сау, күрешергә насыйп итсен, дияме? Амин, шулай булсын. Җәмәгать, мин нәрсәләр әйтим инде? Ну, бу әйтеп бетергесез менә монда менә кыттыклый хәтта. Мин монда соңгы тапкыр беләсезме качан булдым? Булат белән Мәйсәрәне Рамил һәм Ирсия Тухватуллиннар уйнаганда булдым. Санап чыгарыгыз әле, шутлагыз әле. Дөрес, почти 20 ел вакыт үттеме? Җәмәгать, беләсезме нәрсәгә? Сезонны нәкъ менә Зәңгәр шәл белән легендар классик әсәр белән ачып җибәрәләр. Чөнки нәкъ менә монда аның юморы да, аның драмасы да, аның җырлары, аның биюләре бөтенесе дә кушылган. Шундый рәхәт менә татарча. Күңелләр менә күбәләкләнеп, канатланып китә бит. Җәмәгать, мин генә дулкынланам, чөнки менә монда килү белән ниндидер менә үзенә күрә бер мөхит туа. Артистлар өчен менә шундый рәхәт булып китә, бәлки мин театральный да укыгач шуңадыр инде, уймы. Хатирәләр яңарып китте менә шундый. Театрга йөрегез. Театрны яратыгыз. Ассаламу алейкум, халык. Артист бuni